Хәерле иртә Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Республикада ковидка каршы прививка ясатучылар көннән-көн арта. Төрле дини конфессиялар җитәкчеләре дә Казандагы 7нче хастаханәгә вакцина ясатырга килде. Алар арасында Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин, протоиерей Казан епархия идарәсе секретаре Владимир Самойленко да бар иде. Тагын 3 атнадан дин әһелләре икенче прививкага килергә тиеш. Казанда белем алучы чит ил студентлары да вакцина ясатты. Оларга бу турда сертификатлар бирелә, димәк үз ватаннарына кайтып килү мөмкинлеге дә булачак. Республика вакциналарының яңа партияләре кайтартыла. Сәламәт булган һәр кемгә прививка ясату мөмкинлеге бар. Прививканы хастаханә, поликлиникалардан тыш зур сәүдә үзәкләрендә дә ясатырга мөмкин. Үзең белән паспорт, полис һәм СНИЛСның булуы шарт. Татарстанда фермерлык хәрәкәте башлануга 30 ел. Фермерларга ничек итеп колач яйды, нинди авырлыклар аша узды, нинди уңышларга иреште. Казанда Корстон үзәгендә зур тәҗрибә туплаган иң алдынгы фермерлар җыелды. 91 елда республикада 260 фермер теркәлгән, нибары 800 гектар җирләре булган. Хәзер исә 4000-нән артык фермер хуҗалыгы исәпләнә. Алар 500 мең гектардан артык җирнең хуҗасы. Алексеевский районынан Илшат Гомәров 30 ел элек эшне башлаганда күп киртәләр аша үтә. Хәтта тиз генә байып китәргә исәпләгән кулак дигән сүзләрне дә ишетә. Ярдәмен күргәч, авылдашларның да карашы үзгәрә. Заманлар үтә башлады, тегенә халык аңлый башлады, что фермерлар кирәк. Ул теге без фермерлардан алар икмәк ала башладылар, печән ала башладылар. Республикада фермерлык хәрәкәте башлануның 30 еллыгын зурлап билгеләп беттеләр. Соңгы казанышларны чагылдырган, фермерлар продуктларыннан торган күргәзмә оештырдылар. Фермерлыкны башлап җибәрергә булышкан Минтимер Шәймиев белән Рөстәм Миңнехановка байтак рәхмәтләр әйтелде. Хәзер республиканың фермер, крестьян һәм авыл хуҗалыгы кооперативлары берләшмәсе Россиядә иң яхшылардан санала. Без сезнең белән җиңел булмаса да дөрес юл үттек. Biz sizning bilan anglashib ishladik. Biz sizning bilan yordamlashib, bir-birimizni tanib, ham bir-birimizga har şey kerak bo'lib yashadik. Ham mana shu bizning bir oila bo'lib yashau bizga bugungi motor kunga zo'r o'ngishlar bilan kelirga mumkinlik berdi. Endi Tatariston avul xo'jaligi produksiyasining yartisin bizning fermer xo'jaliklari, shaxsiy xo'jaliklar yetishtirar ekan, bu niqadar zo'r xizmat. Фермер, крестьян хуҗалыклары тулайым авыл хуҗалыгы продуктларының яртысыннан артыгын җиштирә. 2019 елда үсеш 113%ка җиткән. Терлекчелектә үсеш 127%. Фермерлар дәүләт ярдәмен һәр даим тоеп яшый, грант ярдәменнән файдалана. Тантанада үз эшләренең осталары булып җитлеккән 200-дән артык хуҗалык җитәкчесе һәм фермерлык династиясе бүләкләнде. Республиканың фермер, крестьян һәм авыл хуҗалыгы кооперативлары берләшмәсе җитәкчелеге игенчеләргә, терлекчеләргә элеккечә ярдәм күрсәтергә ышандырды. Авылның өметле киләчәге алар кулында бит. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Әтнә районының иске Өҗем авылы тарихы Казан ханлыгы чорыннан мәгълүм. 1894 елда Мулла Фазыл Рәхмәтуллин акчасына 2 катлы мәчет һәм мәдрәсә ачылган була. Әмма башка дини белем учаклары кебек мәчет һәм мәдрәсә бинасының манарасын 1917 елда кисеп клуб ясыйлар. Шул елдан башлап авылда иман йорты юкка чыга. Тарихи хатаны төзәтеп, иске Өҗем халкы искесе урынына яңа мәчет төзеп куйды. Шушы көннәрдә иман йортын ачу тантанасы үткәрелде. Әтнә районында мәчетләр саны 36-га җитте дип авыл халкының шатлыгын уртаклашты мөфтинең мөхтәсибәтләр белән эшләү буенча киңәшчесе Равил хәзрәт Зөфәров. Иман йортын рәсми ачу чарасында элеккеге мөфти Госман хәзрәт Исхакый да катнашты. Авыл халкы Рамазан ай алдыннан үзләренә зур бүләк ясаган, ишекләре гел ачык булсын дип иң изге теләкләрен ирештерде. Рәсми ачу өлеше тәмамлангач, чарада катнашучылар тәкбир әйтеп мәчеткә юнәлде. Вәгазьләп алганнан соң яңа мәчеттә өйлә намазы укылды. Четул инде авыл халкының шәһәрнең мәркәзе булып тора, һәр яклап. Яни кеше билимгә усавында баса, шунда җанына да рәхәтлек таба, шунда әлхәмдүлилләh Раббысына юлны да таба, Аллаһның рәхмәтенә һәр яклап та шул Аллаһ йорты камил. Чөнки инде ул иң хәерле урыннарның берсе Аллаһ йорты. Аллаһ Тәала рәхмәтилә мәчеткә, намазга һәр атлаган адым сайын бер хәсәнәт язып куя.
Әле Аллаға шөкер хәзрәтебез дә бик тырышып йөри. Алла бирсә яшьләребез килсен инде. Ие. Илләребезгә тынычлык бирсен Аллаһ Тәгалә. Сугыш афәтләре бирмәсен, эслек ялаңгычлыкларны бирмәсен. Иске Ижем авылында мәчет ачылу тантанасыннан махсус репортажны яңалыклар тапшыруның 30 март чыгарылышында карый аласыз. Теманы дәвам итәбез. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсәдә мин кулыма китап алам бәйгесе узды. Ул Татарстанда игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына һәм Габдулла Тукайның тууына 135 ел тулу уңаеннан оештырыла. Шигырь уку бәйгесе мәдрәсә шәкерте Камил Мустафин башкаруында Коръән аятлары уку белән башланып китте. Республикабыз дини уку йортларында беренчеләрдән булып узучы бәйгедә нәзарәт җитәкчелеге, күренекле дин әһелләре, шагыйрьләр, татар зыялылары катнашты. Бір ғасыр элек татар эстрадасы булмаган бит. Театрда булмады. Бары тик мәчетләребез булды. Демәк, динебез милләтебезне саклады. Милләтебез исә динебезне. Татарстан мөфтие ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә үсешенә зур өлеш керткән шәхесләргә, иганәчеләргә рәхмәт хатлары тапшырды. Конкурста мәдрәсәнең 1 һәм 3 курсларында белем алучы шәкертләр Тукай шигырьләрен иң оста, үтемле һәм әһәңле башкару осталыкларын күрсәтте. Рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таянсын Аллага. Конкурста 21 шәкерт катнашып, 9-ы финалга чыкты. Әгерҗидән Казан мәдрәсәсенә укырга килгәндә Гадел Тарасов татар телен бөтенләй белмәгән, хәзер татарчада өйрәнгән, намазга да баскан. Безнең илебезнең төбәкләрендәге мәчетләрдә шактый гына менә хәзер билгеле бер катлам барлыкка килде. Казанның 1000 еллык мәдрәсәсен тәмамлаучы шәкертләребез илебезнең мәчетләрендә төп имам вазифаларын башкаручылар. Конкурсантларның иҗади сәләтләрен Иркаил Зайдулла җитәкчелегендәге жюри бәяләде. Иҗади бәйгегә бәя бирүчеләр исемлеге дә саллы. Чыгыш ясаучыларның осталыгын Җәлил хәзрәт Фазлыев, Рәзил Вәлиев, Мингылгалиев кебек татар дөньясында билгеле шәхесләр тикшерде. И туган тел, синдә булган, иң тәүге кылган дугам дип, кылган дугам дип. Шуннан да Кыйлган дуасы туган телдә булгач, Тукайның үз алдына китәргә инде. Дуа да бар, туган телдә бар. Үзеңнең гомер юлыңны татар итеп башлыйсың икән, һәм шулай дәвам итәргә телисең икән, син әлбәттә татар әдәбиятын белергә тиеш. Беренче чиратта Тукай иҗатын. Шәкертләргә исә ул әлбәттә беренче чиратта кирәк, чөнки алар бит имам хатип булачаклар. Хатип шулай сөйләүче дигәнне аңлата. Иң куанычлысы, әлеге шәкертләр уку ел дәврендә татар мөхитендә укып, ана телебезне өйрәнә, гырыф-гадәтләр, йолаларыбызны сеңдереп үсә. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Апрель ayında Россиядә коронавирус пандемиясе чорында кертелгән кайбер ташламалар гамәлдән чыгарыла. Бу хакта Парламентская газета хәбәр итә. Тулырак киләсе язмада. Ташламаларның беренчесе 8 яшькә кадәрге һәр балага бирелә торган 5000 сум күләмендәге яңа ел түләүләре. Россиялеләрнең күпчелеге аларны узган елның 25 декабренә алып бетерде. 65 яшын узган эшләүче пенсионерларга эшкә яраксызлык кәгазе, больничныйлар бирелүдән туктый. Алар COVID-19 сәбәпле чикләүләр вакытында бирелә иде. Коронавирус вазiyati сәбәпле Үзәк банкның керемнәрнең бер өлешен югалткан кешеләр өчен кредитларны реструктуризацияләүгә кагылышлы тәкъдимнәре үз көчен югалта. Мондый гаризаларны физик затлар, үз мәшгульләр, эшмәкәрләр 31 мартка кадәр бирә ала. 1 апрельдән кредит оешмаларының бурычлары булган клиентларын торактан чыгаруны тыю да бетерелә. Шулай ук эшсезләрне дәүләт хезмәтләре һәм Работа в России порталы аша онлайн теркәмәячәкләр. Эш бирүчеләр кәгазь күчермәләрсез булган онлайн документларны әйләнештән чыгара. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Ял көннәре күңелле һәм файдалы үтсен. Исән-имин булыгыз.